Bu bal БК Химиковта бара торган ярмаркада сатылып алган бал. Алар аны сата прополислы бал дип. Күрәсезме инде яшел. Прополис беренчедән яшел төстә булмый. Прополис була. Прополисны күрсәтәм менә мин сезгә хәзер. Менә прополис менә шушындый коңгыр төстә була. Коңгыр төстә. Шушындый. Менә бу чисто натуральный бал. Шуны ачам мин сезгә. Күрәсезме инде төстә? Менә шуңа прополис кушканнан соң, шуңа менә бу прополис безнең. Прополис кушканнан соң бер ничектәге менә монда яшел балга әйләнә алмый. Бер ничектә әйләнә алмый монда яшел балга. Теләгең булса да. Ә прополис кушканнан соң менә шушы балга, шушындый балга. Менә ул килеп чыга прополислы бал. Бал төсе әзрәк кенә куңгыртка әйләнде. Бал. Йомшак, нәби, ишек йомшак. Ул йомшара төшә. Ә бу ям-яшел. Менә үзегез күрәсез. Нинди ям-яшел. Менә карагыз инде. Аларның арасындагы аерманы. Күрәсезме? Бу балның чын түгеллеген без тикшердек агропромышленный парк Казанда, сәяхәт паркында. Бар лаборатория, аккредитованный лаборатория. Анда любой балны нинди икәнен, нәрсә икәнен тикшерә алалар. Шунда тикшерделәр бу балны. И анда тикшергән заведующий лаборатория әйтте, бу бал түгел диде. Бу настоящий фальсификат диде. Ялган баллар була яшел, кызыл, зәңгәр, ак, кар кебек аппак. Менә булар инде ялган баллар. Аның өчен лабораторияда кирәк түгел. Кеше үз күзе белән күрүгә сразу аны әйтәләр, что ул ялган бал икән. Ялган балларга язып куюлар бар. Кедровый, пихтовый, любой сосновый дерево, любой сосновый агачларны, тагы тишелестие там, төрле менә нинди матур сүз бар, кешегә ишетелә менә матур иттереп теге якын айта торган. Шундай любой матур үсемлек сүзен исемен әйтәләр икән, ул уже аңлата, бу баллар дөрес түгел икән. Ә чиста баллар, аларның исемнәре кешегә гомер-гомергә уже гомер беленеп тора инде, белеп торалар. Ул юкә балы, карабыдай балы, чәчәк балы, урман балы, кыр балы, кымбагыш балы. Менә алар инде чынлап торып торган бал. Дөрес балны менә кайсы сату үзәгендә лаборатория бар икән, сату үзәгендә лаборатория. Ул сату үзәгендә балны сатып алырга мөмкин. Ул сату үзәгендә лаборатория булгач, аларны һәр вакыт тикшереп торалар. Менә нәрсә дип әйтим, менә ярминкәләр уздыралар, шул ярминкәләрне уздырган җирдә лабораториялар юк икән. Менә сез шикләнәсез икән, ул җирләр, ул ярминкәләрдән, ул урамда сата торган җирләрдән алмас. Сатып алганда, бал сатып алганда сорагыз, паспорт пасеки. Менә ул паспорт пасеки. Аннан соң шушындай язу бирәләр, районда тикшерәләр дигән, шул язудан соң бирәләр форма 2. Бу кызгылт була, безнең монсы ксерокопиясе. Лаборатория, агропаркның лабораториясендә оригиналы. Шуннан соң ул ансы шунда тора. Шуннан соң һәрбер кергәндә, һәрбер бал алып килгәндә, шушындай разрешение белән кертә агропарк лабораториясе. Ялган балны ачыклау буенча мин үзем турында гына әйтәләм. Татарстан Татпчелопром управление пчеловодства Татарстана. Менә алар бер генә мин аларның эш күрсәткәннәрен, эшләгәннәрен ишеткәнем дә юк, күргәнем дә юк. Мин үземнән әйтәм, үземнән чыгып әйтәм. Ә менә күптән түгел генә бер умартачы белән сөйләштем. Ул умартачы әйткән, нишләп сез башка җирдән ярминкәгә китерәсез башка умартачыларны?
Аңа җавап биргәннәр. Сез андый бәяне, андый аренда бәясен күтәрә алмыйсыз. Читтән килүчеләр ул безгә бит инде урысча әйткәндә зур конкуренция ясыйлар. Безгә эшләргә мишәйт итәләр. Ve şunun arkasında, şuların şunday bulganlığı arkasında халык ышанмый. Әлбәттә зыян китерә. Ишәп зыян китермәсен. Безнең Татарстанда булайдагы умартачылар җитәрлек. Алар бик күп. Безнең Татарстанда умартачылар, умарта тотучылар, шөгыльләнүчеләр умарта белән бик күп. Бал кортлары, умарта кортлары бездә бик күп җитәрлек. Безнең Татарстан үз-үзен полностью тәэмин итә ала.